Мәдәниет ил күләм проекты кысаларында Татарстанда 37 клубка капиталь ремонт ясау һәм 17 яңа клуб төзү планлаштырылган иде. Аларның күбесе сафка басты һәм халыкка хезмәт итә. Зур театр биналары белән бер рәттән республика авылларында җыйнак кына күп функцияле үзәкләр дә ачылды. Хәбәрчебез Мөршидә Җиһан да Яшелүзән районының Уразлы авылындагы нәкъ шундый үзәкне ачуда катнашты. Кунакчыл бездә халык нинди генә чара үткәрергә җыенмасын, башта Казан аса, хәтта яңгыр да комачауламый. Әнә шулай Уразлы халкы яңа клуб ачуны бәйрәм итәргә җыена. Күптән түгел ясадылар, бик тиз эшләделәр, рәхмәт эшләүчеләргә. Бик әйбәт булай күренә. Аннан соң тора-бара эшләр. Уразлыда мәчетнең клуб булып кулланылганын хәтерләүчеләр дә шактый әле. Шатлана куана бәйрәм күрергә беренче булып нәкъ менә алар өлкән буын килгән. Әйтеп тә бетерә торган түгел. Безнең гомердә моны шикелле әйберләр булмады. Менә хатлыкка туры килде. Куанып яшибез. Рәхмәт сезнең әммәгезгә дә. Мондый чараларда рәхмәт сүзе еш яңгырый. Яшелүзән районы җитәкчесе Михаил Афанасьев җирле авыл башлыгына күп функцияле үзәкнең символик ачкычын тапшыргач та, авылның хезмәт ветераннары Суфия Шәйхетдинова һәм Мәүлия Мөхәммәтҗанованы ТАССРның 100 еллык медальләре белән бүләкләде. Барыгызга да эшчәнләргә рәхмәт ol. Өр-яңа мәдәният үзәгендә өй туе уздыручылар шатлыгын уртаклашырга Татарстан Республикасының мәдәният министры урынбасары Ленар Хакимҗанов кайткан иде. Ул күп функцияле үзәккә җиһазлар алу өчен 100 000 сумлык сертификат тапшырды. Бу клуб матур итеп эшләр дип ышанабыз. Без чөнки монда инде министрыбыз, Ленар Хакимҗанов белән төзелеш вакытында килгәнлек, монда коллективны беләбез, клубта эшләүче кешеләрне беләбез. Авыл советын беләбез, шуңкыр аларның бөтенесе алар янып тора эшләргә дип. Авыл халкы безнең бик тырыш, эшчән, моңа бик сәләтле кешеләр. Шуңа күрә инде без бу бинада матур чаралар үткәрәбез дип ышанып калабыз. Күп функцияле булуның хикмәте шунда: биредә китапханә дә урнашкан. Аның мөдире Лилия Шәйхетдинова инде картотекаларда төзи башлаган. Китап киштәләре дә шактый бай күренә. Моны якташларын котларга кайткан Лия Захидуллина да искәртте. Уразлы авылы ул минем өчен якын җир. Туган безнең нигез монда. Шуңа күрә менә әнинең чишмәсе дә хәзер монда. Шуңа күрә дулкынланып кайтасың инде. Дулкынланып кына түгел, әллә нинди менә аңлатмаслык хисләр туа. Миндә генә түгелдер ул. Менә һәрбер кешенең ниндидер якын, бик якын җире бардыр. Менә минем өчен Уразлы. Мәдәни үзәккә Лия ханым истәлекле бүләк тә тапшырды. Аның әнисе исемен йөрткән чишмә суына халык яратып йөри. Янәшәдә генә 3 ай эчендә калкып чыккан үзәк тә Уразлы һәм тирә-як авылларның яраткан мәдәни үзәге булыр дип төзелгән. Һәрбер авылның тормышы, мәдәният, иҗат тормышы ул авыл халкыннан да тора. Бу авыл инде, бу Уразлы авылы ягы, яки авылы яклары бик актив бу яктан. Мәдәният үзәге ачылу халыкара тынычлык көненә туры килгән. Шуңа да тынычлык кошлары күгәрченнәр очыруда әлеге клубта берсеннән-берсе матур чаралар үткәрергә канат куйды ди клуб мөдире Тәскирә Фәйзуллина. Әлеге өр-яңа сәхнә түрендә канатланып Татарстанның җыр һәм бию ансамбле чыгыш ясады. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.